Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Без бүген Ташлык авылында кунакта Әхмәдиевлар гаиләсендә. Әлфира апа белән Разиф абый 50 ел бергә бәхетле гомер кичерәләр. Белмәгән эшләре юк, чәчәкләр үстерәләр, кош-корт үрчетәләр. Исәнмесез, Разиф абый? Исәнмесез. Бик шат сезне күрергә. Бик шат без дә. Разиф абый бүген үзенчәлекле һөнәрем кош, бәбкә үрдәкләрен, ояларын үрүстерү белән уртаклашачак. Шулай бит? Әйе, шулай. Әлеге кәсеп сезгә әтиегездән күчкән. Әйе, мин бәләкәй чакта әти корзиннар үрәдер. Шуннан ничектер отып калдым мин аларны. Шуннан соң үзем дә үреп карарга уйладым. Безгә күрсәтәсезме бүген? Күрсәтербез. Бик рәхәтләнеп, әйдәгез. Әйдәгез, узыгыз. Разиф абый бүген безгә каз, бәбкә, тавык ояларын үрү серләре белән уртаклашачак. Шулай бит? Әйе, шулай планнар. Мин инде яшь чакта ук әти безнең корзиннар, зур корзиннар үрәдер, төрлесен үреп, шулай итеп мин аны карап торадыр, узак итеп. Шундай бер вакытны мин бик еракка Байконурга командировкага баргач, әтинең үргән корзиннарын искә төшереп, шундый корзиннар үрергә уйладым. Но анда инде тал чыбыклары юк, менә шундый проволокалар анда безнең эштә бик күп. Шул проволокаларның иченнән тимер чыбыкларын чыгарып, озын итеп менә шундый проволокалардан корзин үрергә уйладым. Менә ул корзиннарны инде мин андан бик күп итеп үреп, посылкалар белән җибәрдем, үзем белән алып кайттым. Кайткач берничә корзин шулай үреп, менә шушы проволокалар бетте инде почти минем. Туганнарга, дусларга тараттым. Иң матурларын сайлап алып бетерделәр. Менә үземә бер эш штук калды инде, истәлеккә дип. Менә шундый хәлләр булды. Татар халкы бит инде ул каз, үрдәк ояларын ясау эше белән шөгыльләнгән төп кәсеп булып та саналган бит инде. Шулай бит? Әйе, шулай инде безнең әти гел шуның белән заниматься, күршеләргә дә үреп бирәдер. Ул бөтен нәрсәне эшләдер, аның кулыннан киләдер. Мош шуның минем сәләтем миңа ияргәндер. Үзем шул турда уйланган бар инде. Талчыбыктан үрәдерегезме? Талчыбыктан да үргәнем бар иде. Ну инде теге Байконурда эшләгәндә анда талчыбыгы юк бит инде. Анда менә шундый проволокалардан табып, шул проволокалардан үрергә уйладым. Менә шушындый корзиннарны үрдем инде мин. Менә мисал өчен менә шушындый корзин үрер өчен күпме вакыт кирәк? Ну, менә бу бәләкәй корзин инде моңа, наверное, бер 3-4 көн кирәктер. Ул шундый катлаулы эш. Аның бит эчендә нержавейка нечкә генә чыбыклар күгәрмәсен дип, нержавейка чыбыкларны башта каркасын ясыйсың, аннарысын инде менә шулай итеп әкрен генә үрәсең. Бу корзинның әле өсте дә бар, өстен шуты каядыр югалтканнар. Димәк, бик четерекле эш. Бик четерекле. Талчыбыктан да авыррак мәллә? Бу, конечно, талчыбыктан гораздо ныграк авыррак. Талчыбыкта анда гел бер төрле генә үрәсең. Анда бит һәрберсен китерергә кирәк, бөтен нәсиәлекләрен аңларга кирәк моны үргәндә. Димәк, менә шушы кәрҗиннәр үрү сезгә еракта Татарстанны сагындырган, шулай бит, ниндер хисләр тудырган. Әйе, бу корзинны үргәндә дөресеннән дә мин шут шагыйрь генә булып китмәдем аны. Берничә шигырьләр яздым, шунда хезмәт иткәндә түгел, командировкада бит мин сварщик булып эшләдем. Менә шунда анда многоразовый ракета җибәргә уйлаганнар. Шуның установкасын төзедек без бик узак кына. Шунда эштән кайткач инде эш булмаганда, менә буш вакытларда шигырьләр язадыр. Әллә безгә шигырь дә укып күрсәтәсезме? Менә бер шигырь хатыныма багышлап язган идем. Күңел дип атала ул шигырь. Ара ерагайгач күңел яканая дип, әйтсәм сиңа бер дә ялгышмам. Яшәү өчен уй-хыяллар кирәк. Менә шулар белән тартышам. Моңсуланган күңел уйга чума. Уйлар илтә аны еракка. Шулай хыялланып көч бирә ул, сине сагынып кипкән йөрәккә. Күңел тарта, бары синең янга. Талпына ул очар кош булып, борчыла ул көнне төнгә ялгап, сине уйлап, сине юксынып. Күңел уйлый, күңел моңсулана, күңел төшә авыр сагышка, берни җитми бергә булуга ди, яшәгәндә тату тормышта.
Күңел куша, бергә булган чакта, бер-береңне назлап сөяргә, син матурым диеп иркәләргә, бәхетем син минем дияргә. Күңелемдә зур ышаныч минем, куркыта алмас аны үлемдә, зур мәхәббәт чын ярату белән, мәңге йөзәр бәхет күлендә. Әфәрин, бик матур, бик хисле шигырь. Димәк, сез командировкага инде гаилә кургач, Гаилә кылгашында җәмәгатымында калган иде. Безне шулай шундый организация инде анда бармыйча мөмкин түгел иде. Анда специалистлар кирәк. Мен аргум белән бар итәдем. Анда тонкий ниләр бит. Бөтенсе нержавейкадан. Шуңа күрә безне анда көчләп җибәрделәр. ничә кәрзин үрдегез соң? Аның белмим инде. Даже Санын белмисез. санын белмим. Бик күпләрне туганнарга, дусларга өләштем. Аларда да хәзер дә искә төшереп миңа звонит иттеләр. Синең корзиның исән әле. Берни булма. Менә бу хәзер действительно бу корзин ничә ел 85 елдан бирле ничә ел инде хәзер. Күп бит инде. Аны берни дә төсе үзгәрмәгән, берни дә ишермәгән, итмәгән. Бөтенесе нержавейкадан каркасы. Провоксы ул мәңгелек дөресен әйткәндә. Тагын 100-200 ел тора бер нәрсә булмый бу корзинга. Разиф абый, элеклектән бит инде әби бабалар шушы кәрзин үргәннәр, үзләре казлар чыгарганнар, имегез, чебешләр чыгарганнар. Сез дә шулаймы? Бездә менә шул инде, монда авылда бит инде без пенсиядә эш юк, нәрсә эшләргә кирәк, өйдә ятсаң, ширлегә салышасың. Менә үзебезгә төрле эшләр табып йөрибез инде. Менә үзем буш вакытта балыкта, монда җәмәгатем командовать итә инде бөтен ниләр белән, казлар, үрдәкләр, анда чебешләр белән. Мин монда бик йөрмим, ул аларның барсында карый. Ничә казыгыз бар? Казыбыз 15 каз бар. Үзегез чыгардыгыз. Үзебез чыгарган, Әле аның өстенә әйдә инде кәҗә алыйк дип, быел кәҗә алдырды, кәҗә алдык, аның бәрәне бар менә монда йөри. Кызык инде аларга керәсең, үзләренә күрә рәхәт бит инде. Алар сөтен савырга бик ярата. Көн сайын сөтләрен савып, үзебезнең сметана, үзебезнең май, үзебезнең бөтен твороглар, бөтенесе сырлар ясый, бөтенесе үзебезнең кәҗә булгач, бөтен җитә безгә. Балаларга да кала, бөтенесенә дә җитә. Чебешләр дә үрчетәсез. Чебешләр үрчетәбез. Менә монда ничәдер 24 чебеме чыкты. Менә алар көзгә хәтта ничек булса да аларны үстереп җиткәргә инде кыш башланганча. Әле алар нидер тукымлы ахрысы? Алар анда төрле анда берничә төрле инде алар. Мен аның әйтеп бетерә дә мен ничә төрле икән. Төрле кешедән төрле ниләр алып, йомыркалар алып чыгардык инде. Менә сез үзегез кәрзиннәр уруны әтигездән өйрәнеп калганыгыз. Сез үзегез оныкларыгызга, балаларыгызга өйрәттегезме? Менә бу провокаларны тотам әле. Оныкның бер оныгым бар минем, Искәндәр. Шуңа ничек булса да шушы корзинны үрергә, өйрәтергә исәбем бар. Дөресен әйткәндә, җегет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз диләр бит. Өйрәнсен. Менә шундый план бар. Менә бу провокаларны шуңа тотадыр әле. Әзрәк калды монда. Әле сез шигырьләр язасыз, җырлар да җырлыйсыз ахрысы, ишеткән идем. Җырлар инде буш вакыт булганда кыш көннәрендә күп җәй көне алай җырлап утырып булмый. Бик моңсуланган чакларда була инде кайчакта җырлаган чакларда. Гармун аласыз кулыгызга? Юк, бик сирәк алам. Бер җылга бер тапкыр, может 2 тапкыр. Бүген безне сөендерәсезме соң? Белмим инде, бер җырлап карап булырмы, юкмы инде ансы. Тырышып карыйк. Әйдәгез. Sarı
Афәрин. Әллә Юк, гармонда бигә бетмәде. әтигездән калдымы? Юк, әти уйнамыйдыр, минем әнкәй белән бер туган абый, әнкәй ягыннан. Без бөтен үзләр уйный. Ике абыем да, апам да җырчы. Иҗади гаилә. Иҗади гаилә. Бик яхшы. Разифа, менә бу кәзин үрүгә килсәк, әзрәк аңлатсагыз иде, ничегрәк башлыйлар аны? Башта каркасын төзиләр инде, әйме? Каркасын нержавеющий нечкә генә чыбыктан 1 миллиметрлы каркасын җыясың. Аннан соң инде менә шулай итеп үрә башлыйсың. Каркасын җыйсаң берни дә авырлыгы да юк. Әлбит аның ничектер төсләре дә үзенчәлекле туры килергә тиеш, әйме? Алар бик сложный инде, бик туры китерергә кирәк. Монда уйлыйсың инде, монда бөтен нәрсә симметричный булырга тиеш. Күрәсең, ничек переливация итә ул. Бөтен нәрсәсе монда четко все. Бер төс кенә булса әле бер хәл, әйме? Төсләр булгач. Әле моннан да матурраклары бар иде, алар инде үзебә калмады. Алып бетерделәр, бирене ялына сырагач, бирәсең бит туганнарга, дусларга биреп бетердем. Димәк, ниндер бизәк чыгарга тиеш, әйме? Аны да алдан уйлап эшләтергә кирәк. Мана мен уйлыйм инде дөресен әйткәндә теләсә кем эшли алмый аны. Ул күңелдә, йөрәктә булырга тиеш. Әлбәттә. Бик ирәсәң, тырышып ирәсәң, любой кеше эшләргә мөмкин, конечно. Булай үзе алып сразу гына эшли була торган нәрсә түгел. Разиф абый, үзегезнең сәләтегез, үзегезнең осталыгыз белән уртаклашканыгыз өчен бик зур рәхмәт. Мин исегезгә төшерәм, сез форсат тапшыруын карадыгыз. Без бүген Тавышлык авылында кунакта булдык. Әхмәдиевлар гаиләсендә киләсе очрашуларга кадәр.